Владимир Путин ачылыш тантанасында катнашучыларны видео элемтә аша сәламлый. Ил башлыгы галимнәр студентларга мөрәҗәгать итеп, сезнең уку йорты Россиядә иң алдынгыларның берсе диде. Вуз, в котором вы учитесь сегодня, один из, конечно, самых перспективных, один из лучших в стране. И думаю, что вам повезло. Я желаю вам так же, как и всем другим студентам вашего вуза, всего самого доброго, успехов. Рөстәм Миннеханов республикада шундый уку йорты булдыруда һәр яклап ярдәм күрсәткән өчен Владимир Путинга рәхмәт сүзләрен җиткерде. Задача, которую вы поставили по обеспечению технологического суверенитета нашей страны, мы решаем вместе с Министерством науки и высшего образования России и нашими индустриальными партнерами. В частности, за последние 2 года в республике создано и успешно работает 6 передовых инженерных школ. Владимир Путин Кыргызстаннан килгән студент Камилне микрофонга чакырып, аның уку йортына карата фикерләре белән кызыксынды. Я не ожидал то, что я буду учиться в таком вузе. Здесь все настолько доступно в плане условий, начиная с той комнаты, в которой мы живем, и самого учебного корпуса, в котором мы учимся, и также можем заниматься спортом в нашем спортивном комплексе. Удобство в том, что у нас все наши здания связаны надземными переходами, и можно попасть в соседнее здание, не выходя на улицу. Бу класс ясалган дистанцион дәресләр үткәрү өчен. Әлмәтнең югары нефть мәктәбендә беренче дәрес бара. Бу гади сыйныф кына түгел, заманча студия кебек. Түшәм диварларга камера һәм микрофоннар куйганнар. Шулар ярдәмендә укырга килә алмаган студентлар өйдән онлайн рәвештә кушыла ала. Камералар 2 камера 2 стенада тора. Ул камералар үзләре автоматический фокусировка белән үзләре киленә, һәр вакыт алар укытучыны фокус тоттылар, һәр вакыт укытучы студентның күз алдында була. Бу уку йорты 1700 студентка исәпләнгән. Киләчәктә алар санын 2 тапкырга арттырырга ниятлиләр. Бүген ачылган объект заманча фәнни үзәктә. Ул Россия һәм чит илләрнең нефть тармагы белән кызыксынучы алдынгы карашлы яшьләрен туплау урыны булып тора. Студентларның күбесе нефть тармагында эшләүче династияләрнең дәвамчылары. Ике абыем да нефтянкада эшли, һәм миңа шул һөнәр бик ошый. Безгә бу корпуста ошый, монда якты, матур, яңа парталар, яңа оборудование. Студентларга шушы яңа төзелгән кампуста укыр өчен барлык мөмкинлекләр дә бар. И бөтен исследовательский корпуслар, бөтен яңа заманча технологиялар барсы да бер урында. Аларга карьера ягыннан үсешкә һәм лич ягыннан да үсәргә зур мөмкинлекләр бар дип уйлыйм. Әлмәттәге кампусны 2017 елда төзи башлаганнар. Фәнни үзәкнең гомуми мәйданы 33 000 квадрат метр. Бинаның тышкы ягы нефть сәнәгатендә кулланучы композит материалдан эшләнгән. Кара алтын сыйрактан ук балкып тора. Монда 500-гә якын фәнни хезмәткәр һәм мөгаллим эшләй. Яшь укытучы Вадим Сәяхов студентлар белән очрашырга әзерләнә. Ул яшьләрне нефть ятмаларын табырга өйрәтәчәк. Безнең корпустан да китаплар да китләр уже тыготнада, то есть библиотека бар, библиотека күчте. Тоже условия созданы. Тиздән менә бу вакытларда инде студентлар утырачак укыячаклар. Монда киләләр. Менә хәзерге вакытта без югары нефть мәктәбенең иң зур аудиториясында ул 200-дән артык студентка исәпләнгән. Монда галимнәр сөйләгән мәгълүмат менә шу зур экранда рәсемнәр сурәтендә тасвирланып бара, ягъни ул заманча уку әсбабы. Гомумән игътибар итсәк, әлеге аудитория үзенчәлекле итеп гөмбәз сыман эшләнгән. Ягъни ул җир асты катламындагы нефтьне хәтерләтә. Менә бу партларның кара төстә булуы ул зәвык билгесе генә түгел, нефтьне тасвирлый. Ягъни монда килеп утырган студентлар көннән үк кара алтынның республик икътисады өчен ни дәрәҗәдә әһәмиятле булуын аңларга тиеш. Биредәге яшьләр алдында торган төп максат нефть чыгаруның заманча алымнарын үзләштерү. Монысы фәнни тикшерү корпусы. Бирдә 60-тан артык лаборатория бар. 2 алдынгы инженер мәктәбе эшли. Бу Россиядәге шундый бердән-бер уку йорты. Мәктәпләрнең берсендә үзле нефть чыгару буенча эшлиләр, икенчесе биолаборатория. Анда хайваннардагы нәселдән килүче авыруларны ачыклыйлар. Моның өчен микрочипны үзләре уйлап тапкан. Мы не можем делать свою селекцию животных, работая на американских микрочипах. И мы не можем развивать животноводство, не работая с микрочипами, потому что нам нужна селекция. Возникает ситуация, мы не можем делать селекцию, мы вынуждены использовать микрочипы. Вот мы взялись за большую задачу, чтобы у нас в России появилась отечественная технология создания микрочипов. Низкоплотный получилось, попробуем в этом году прыгнуть на среднеплотный. Бу спорт комплексы анда берничә зал, бирдә студентлардан тыш шәһәр халкы да сәламәтлеген ныгытала.
Тулайтракта янәшәдә генә студентлар яши торган бинаны уку йорты белән җылы коридор тоташтыра. Укытучылар өчен күп фатирлы йорт сафка бастырылган. Торак килешү буенча бирелә. Шунда ук бассейн төзелеп килә. Кыскасы, бер урында белем һәм фәнни тикшерүләр уздыру өчен иң заманча шартлар булдырылган. Әлмәттән Илдар Сафиуллин, Ирк Хабибуллин, Яңа Гасыр каналы.